Цивилизация безгә дә килде. Тукай поселогында яшәүчеләр шулай ди. Быел авылга юл салынды. Халык җыеннарында әледән-әле яңгыраган проблема ниһаять чишелде. Ә менә Иске Иглай авылында яшәүчеләрнең шатланыр көннәре алда әле. Быел алар да юллы булачак бит. Нәфисә Шәрипова 23 ел укытучы булып эшләгән кеше. Тукайдан Яңа Иглай мәктәбенә укырга йөргән балалар турында әле дә кызганып сөйли ул. Мин эшли башлаганда, ул балаларга хәзер 30 яшь булды. Нидән кайтып киләм, эштән кайтып киләм. Хәзер чокырдан ике баш селкенеп кайта. Түгәрәк кенә әйбер селкенеп кайта. Ул кемнәр икән дисәм, ул ни белән Низамутдинов Руслан белән Гайсин Илнур мәктәптән кайтып киләләр икән. Шундый чокырда ике баланың башы гына кайта иде. Ә хәзерге балаларга, миңа кажется, нитеп кенә, шатланып кына, укып кына йөрергә. Ишек төбенә хәтле автобус килә, әлхәмдүлилләһ шөкер. Машинага утырабыз да, 15 минутта Норлатта. Рәхәтләнеп яшәргә була. Барысына да юлсызлык сәбәпче була. Узган елны авыл башына кадәр салынган таш юлга да чиксез шатлана тукайлылар. Ә быел кечкенә генә торак пунктның мәчетенә дә, зиратына да асфальттан килеп була. Бөтен авыл белән шатландык. Бөтенесенә рәхмәт укыйбыз, Аллага шөкер. Яхшы юллы булдык. Чүплегебез бетте, Аллага шөкер. Бөтен нигә чүбе тарала. Яхшы булды, яхшы таба кебек юллардан йөрибез хәзер, Аллага шөкер. 58 кеше яшәүче Тукай поселогына Татнефтедор җәмгыятенең Нурлат филиалы эшчеләре 2 чакрым, 89 метр озынлыкта юл салса, Иске Иглайны цивилизациягә якынайту озынлыгы 3 километрдан артык. Иглайга бара торган юл. Бу беренче километрында эшлибез. Шушы вакытта бара глина 20 сантиметр, 20 сантиметр ЧПС, ЧПСный программа. Югары технологияләр заманында да бу авыл балалары Яңа Иглай мәктәбенә ат арбасына утырып йөри. Юлсызлыктан чыгара ала торган бердәнбер транспорт чарасы бу. Быелгы уку елында кечкенә генә чуаш авылыннан йөреп укучы 10 бала өчен дә хәл үзгәрер шәт. Юллар булса, безнең ышанып калабыз инде, автобуслар Иске Иглайга хәтле дә барып җитәрләр диеп. Халык моның өчен бик шатлана, хыяллары тормышка ашырга җыена. Менә безнең 13 июль көнне Иске Иглайга юл салырга тотындылар. Менә монда безнең язын да, көзен дә юллар юк иде инде. Авылга кайтыр өчен машиналарын шушында юл кырыенда калдырып, җәяү кайталар иде. Менә шушы көннәр дә безнең җитәр дип өметләнмәгән дә идек инде.